Режим работы почты сегодня. Тәүлекнең кайсыгына вакытында мөрәҗәгать итсәң дә тыңлый һәм җавап бирә. Элемтәдә Иннополь шәһәре мэриясының виртуаль хезмәткәре Инна исемле бот. Бирдә яшәүче яшь айтишниклар гаиләсе аның белән уртак телне тиз тапкан. Монда 3 ел элек күчеп килгәннәр. Первое место, откуда мне неохота уезжать, охота здесь остаться. Ольга үзе Перемнан ул эшмәкәр стартаплар белән эшли. Тормыш иптәше Константин Волгодонский шәһәреннән IT-архитектор. Мондый кечкенә шәһәрләрдә яшәүнең өстенлекләре шактый диләр. Здесь среда очень. Зур шәһәрләрдә кем беләндер очрашыр, җыелыр өчен шактый вакыт китә. Ә монда бөтен фикердәшләребез бер урында. Бу бик җайлы. Безнең сөйләшер темалар, киләчәккә планнар бер төсле. Кызлар Даниэлага өй янында гына балалар бакчасы, яңа мәктәп лицей булуы бик уңайлы. Эш урынына да җәяүләп кенә барасы. Менә бу бина IT-компаниялар оясы, ягъни технопарк. Монда туган идеяләргә Россия генә түгел, чит илләрдә дә ихтыяҗ бар. IT-белгечләр өчен Татарстанда аерым бер шәһәр калкып чыгар дип кем уйлаган? Бу республика өчен тарихи вакыйга булды. Здесь, вот на этом месте, будет центр IT нашего российского государства. Для этого есть все возможности. Иннополисны ачу тантанасына ул чакта премьер-министр Дмитрий Медведев килгән иде. 3 года назад здесь была просто поляна, чистое поле. А сейчас здесь построен практически целый город. Иннополис университетына хәзер 30 илдән килеп белем алалар. Технопарк резидентларының да географиясы киң. Монда бүген 3000 ярым кешегә эш урыннары булдырылган. Теләүчеләр тагын да бар. Буквально на прошлой неделе отсмотрели. Әле узган атнада гына тагын 20ләп компания стартапларының гаризаларын карадык. Шуларның 3тән бире Иннополис университеты студентлары башлангычы. Бина инде резидентлар белән тулы диярлек. Теләүчеләр өчен күршедә тагын бер технопарк төзеп яталар. Бу технопарк Николай Лобачевский исемен йөртәчәк. 60%-ка хәзер эшләр төгәлләнгән. Ел ахырына технопаркны тапшырырга планлаштырабыз. Иннополисны иң яшь шәһәр дип атаулары аңа 5 яшь булганга гына түгел, монда яшәүчеләр үзләре дә бик яшь, күбесенә 30 да юк. Бирегә уңайлы шартлар һәм зур акчалар артыннан киләр. Монда уртача эш хакы 75 мең сум тирәсе. Иннополиста яшәүчеләр акча эшләргә дә, бакчада эшләргә дә хирыс. Әйтик, менә бу түтәлләрдә бик тиздән яшелчәләр шаулап үсәчәк. Һәм бу шәһәр уртасындагы паркта. Парк 1-2 атнадан кулланылышка тапшырылачак чиратта мәдәният йорты. Досугово-образовательный центр города. Әлеге учреждение күңел ачу белән бер рәттән белем бирү функцияләрендә башкарачак. Мәйданы 2300 квадрат метр. Ул үзенә күрә бер шундый мәдәни учак кебек. Әлеге шәһәр көнендә онлайн үткәрергә туры килә. Гадәти булмаган диджитал чара форматында. Катнашырга теләүчеләр өчен ишекләр ачык. Турыдан-туры трансляцияның каян карап булганын экранда күрәсез. Иннополистан Рамзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.